Исәмісіз эфирда хәбәрләр программасы, студияда Фәнис Камал. Чыгарылышы башында тасырның 100 еллыгы белән бәйле кайбер вакыйгаларны кабат искә төшереп узыйк. 1959 елның 19 июнендә Мәскәү сәхнәсен Җәлил гөрләтә. Нәҗип Җиһановның шул исемдәге операсын Большой театрында куялар. Борис Покровский сәхнәләштергән әсәр 6 көннән кабатлап күрсәтелә. 1992 елның шушы көнендә татарларның беренче Бөтендөнья конгрессы да ачыла. 3 көнлек программа барышында даими эшли торган башкарма комитетларын булдыру турында килештеләр. Озак еллар дәвамында аның белән академик, КФУ профессоры, халык депутаты Индус Тахиров җитәкчелек итте. 1998 елның 19 июнендә башкалага Россия безнең йортыбыз дигән сәяси иҗтимагый хәрәкәт берлеге рәисе Виктор Черномырдин килде. Ул КФУ галимнәре, шәкертләре белән очраша. Мәскәү кунагы ул вакытта Татарстанны яңарышлар кертү буенча алдынгы полигон дип атаган иде. Хәзер исә бүгенге көн вакыйгаларына күчәбез. Ике сызык, яхшы хәбәр. Для нас это важно как с научной точки зрения, потому что мы исследуем иммунитет против коронавирусной инфекции. Казан белгечләре коронавируска антитәнчекләргә экспресс-тест ясый. Ул ничек эшли? Рания Абдрахманова белә. Ташлама ясыячаклармы? Единственное, что нам предложили, это отсрочку, рассрочку. Арендаторлар һәм кибет хуҗалары уртак фикергә килдеме? Жанлы сөйләшүне Руслан Хусейнов та тыңлады. Полингваль үзәк тиздән балаларны кабул итәргә әзер булачак. Инспектор килде, бүген планшет белән кая залита бөтен проектның документация. Төзелеп килүче иң заманча мәктәпне Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Китапхана, клуб һәм медпункт. Монда кичә бетон җәйделәр 25 см. Ул инде катырга тиеш. Менә иртәгә дә монда уже эш дәвам итәчәк. Президент программасына була Азнакайда ничек итеп бер юлы эш объект салына. Филүзә Хамидуллина. Бүген республика президенты кадрлар резервының яңа составы белән очрашты. Әлеге проект республикада 7 елдан бирле гамәлгә ашырыла. Быел кадрлар резервы Россия президенты билгеләнгән илкүләм проектларны исәпкә алып тупланган. Конкурстан 22 кеше уза, ел саен аның составында икътисади белеме булган кешеләр арта. Аларны Татарстан җитәкчелегеннән булган 8 остазга тапшырганнар, бергәләшеп республиканың социаль-икътисади үсешенә юнәлтелгән проектлар эшлиләр. Проект должен быть приземленный на решение какой-то задачи. Я бы попросил вас постараться сделать такую работу, которая была бы для нас полезной. Бүген Татарстан яңа гасыр иҗтимагый хәрәкәтенең 8нче утырышында катнашучылар Рөстәм Миннеханов кандидатурасын Татарстан президенты вазифасына тәкъдим итүне бер тавыштан хуплады. Аны Татарстан яңа гасыр хәрәкәте җитәкчесе, Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин тәкъдим итте. Залдагылар тавыш бирде. Коронавирус тәэсире экономикага, коронавирус тәэсире халыкның кәефенә бик күп төшенкә ясады. Ләкин безнең хөкүмәт бөтенебез бердәм булып, менә шушы бәләнен тизрәк чыгарга дигән ният белән эшлибез. 75 елдан соң да орден медальләр табыла тора. Бүген Алабугада яшәүче Людмила Субботинага сугышта һәлак булган әтисенең бүләкләрен тапшырдылар. Бу Кызыл Йолдыз һәм Бөек Ватан сугышы орденнары. Герой үзе шундый дәрәҗәле бүләкләргә ия булуын белми дә кала. Антон Шлыков 45 елда һәлак була һәм Калининград өлкәсендә җирләнә. Гаиләсенә аның батырлыгын ачыкларга кем ярдәм итә соң? Руслан Хаснуддинов шул хакта. Добрались. Алабугадан Людмила Субботина Казанга улы белән килгән. Бүген аларны видео элемтә аша Үзәк хәрби округның хәрбиләр командующие якташыбыз Александр Лапин сәламләде. Хотел бы вам в первых словах выразить благодарность за это. Вакыйга бер юлы Россиянең 3 шәһәрендә бар элемтәдә Казан, Чиләбе һәм Екатеринбург. Иң беренче булып Кызыл Йолдыз ордены белән беренче дәрәҗә Ватан сугышы орденын Субботиннарга тапшырдылар. Наградить орденом Красная Звезда лейтенанта Шлыкова Антона Родионовича, командира стрелкового взвода 997-го стрелкового полка. Бу бүләкне ясый Антон Шлыков сугышка 42 елда китә, 997-нче укчы полкының взвод командиры була. 45 елда Калининград өлкәсендәге бәрелешләрдә аның взводы 45 немец солдатын юк итә, үзе дә һәлак була. Аларның батырлыгын бүген зур горурлык белән искә алдылар. Сегодня такая возможность представляется.
Бу истәлек билгесе сезнең нәселдә һәр чак күз карасыдай саклансын иде. Бөек җиңү зур авырлыклар белән килде. Шуңа күрсәтелгән батырлыклар берсе дә онытылмый. Әлеге орден Шлыковка әле сугыш елларында госпитальдә ятканда ук бирелергә тиеш була. Әмма үзе бу хакта белмичә кала, быел гаиләсе аның бүләкләре белән кызыксына башлый. Мәгълүмат Подольский шәһәреннән килә. Бер түгел, 2 ордены барлыгы ачыклана. Мы нашли, значит, и его тоже. Архивларны күтәрергә, оешмаларга хатлар язырга туры килде. Антон Шлыковны да шулай эзләп таптык. Әтиләре, абыйлары белән кызыксынучылар елдан-ел арта. Быел җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан татарстанлылар аеруча активлашалар, туганнарның орден медальләрен белешү өчен комиссариатка килә һәм табалар да. Спасибо огромное всем, спасибо. Дай Бог всем здоровья, счастья. Удачи. Хәзер Субботиннар гаиләсе Калининградка әтиләрнең каберен зират кылырга уйлый. Алар моңарчы аның кайда икәнен дә белмәгән. Руслан Хусейнов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Дүшәмбе көнне көндезге 12 тулып 15 минутта илдә 1 минут тынлык игълан ителәчәк. Бу очраклы сайланган вакыт түгел, 1941 елның 22 июнендә нәкъ шушы вакытта Советлар Союзы җитәкчелеге безнең илгә Германиянең һөҗүм итүен җиткергән була. Дүшәмбе көнне шушы минутта бөтен җирдә эш хәрәкәт туктатылып, ил халкы сугыш корбаннарын искә алачак. Инде иртәгедән Казан үзәгендәге кайбер урамнарда ябыла. Бу бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган тантаналар йөрешкә әзерләнү һәм аны уздыру белән бәйле. Иртәгә 20 июнь көнне көндезге сәгать 12-дән кичке 8-гә кадәр Ирек мәйданыннан Карл Маркс, шулай ук Толстой урамыннан Батуринга кадәр хәрәкәт шикләнә. 23 июнь көнне исә иртәнге 8-дән Ирек мәйданы, Пушкин, Карл Маркс урамнары ябыла. 24 июнь тантана узачак көнне иртәнге 5-тән Ирек мәйданы һәм аның янындагы барлык урамнарда хәрәкәт туктала. Бу шикләү машиналарга да, җәяүлеләргә дә кагыла. Казан гарнизоны гаскәрләре барлык санитар таләпләрне үтәп хәрәкәт итәчәк. Ирек мәйданында уларның маршын нибары 20ләп кеше ветеран, тыл хезмәтчәннәре һәм аларны зата килүчеләр генә караячак, чөнки коронавирустан сакланырга кирәк. Бүген Татарстанда тагын 36 авыручы теркәлде, 15 кеше хастаханәдә, 21 өйдә дәвалана. Авыручыларның күпчелеге 60 яшьтән алып 70 яшькә кадәр. Иң күп очрак Казанда 19 авыручы ачыкланган. Шулай итеп Татарстанда авыручылар саны 4114-кә җитте. Яртысыннан күбрәге дәваланган инде, әлеге чирдән соңгы тәүлектә генә 62 кеше савыккан. Казан галимнәре коронавируска каршы торучы тәнчекләрне ачыклый торган экспресс-тест ясауны тәмамлый. Ул 15 минут эчендә кешенең авырганмы юкмы икәнлеген билгеләргә мөмкинлек бирә. Беренчеләрен хезмәткәрләрдә тикшереп караганнар инде. Ул нинди нәтиҗә бирә һәм алар сатуга кайчан чыгачак? Тулырак Рания Абдрахманова. КФУның ДНК фәнни тикшеренү үзәге лабораториясендә эш апрельдән бирле туктамый. Канда коронавируска каршы махсус тәнчекләр бармы юкмы икәнен ачыкларга мөмкинлек бирә торган яңа тест ясыйлар. Мы разрабатываем как классические. Без годы иммунология тест системаларда ясыйбыз, экспресс-тестларны да. Аларны теләсә инде оешмада, хастаханәдә һәм хәтта өйдә кулланып булачак. Яңа тестны глюкометр белән йөклелек тестының кушылмасы дип атырга да була. Коронавируска антитәнчекләргә тест менә шушындый, ягъни ул йөклелеккә тесттан менә мондый бер нәрсәсе белән дә аерылмый диярлек. Бары тик сидек урынына менә шушы тишеккә бер тамчы кан гына тамызырга кирәк. Әгәр дә кәгазьдә бер сызык чыга икән, димәк кешенең коронавируска антитәнчекләре юк дигән сүз. Әгәр дә тестта 2 сызык булса, димәк кешенең коронавируска антитәнчекләре бар инде. Ягъни я ул авырган, я хәзер авырый, әмма иммунитеты барлыкка килгән инде. Хәзер тестның төгәллеген җентекләп өйрәнәләр. Ул 95%-ка кадәр дөрес нәтиҗә бирер дип көтелә. Әлеге яңа экспресс-тест белән университетның 1000 хезмәткәрен тикшергәннәр инде. Хәзер җитештерүне арттырырга планлаштыралар. Планируем, что первую партию мы получим. Беренче партияны 2 атнадан алырга җыенабыз. Аннары теркәләргә кирәк. Сентябрьдә аны медицина максатларында рәсми рәвештә сата алачакбыз. Моннан тыш КФУ галимнәренә кешедә антитәнчекләр барлыгы юклыгына карап плазма банкы булдыру бурычы куелган. Авырган кешенең плазмасыннан ясалган сыекча авыруларны дәвалауда кулланыла. Шулай ук КФУда ковидка каршы вакцина әзерлиләр. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.
Татарстан прокуроры Илдус Нафиқов дүшәмбе 22 июньдә Яршаллыда сәламәтлек саклау өлкәсендәге хәлне шәхсән барып тикшермәкче. Бу хакта Реальное время интернет басмасыннан укыгыз. Бүген зур сәүдә үзәкләрендә сату иткән эшмәкәрләр дә кайгыда 3 ай эшләгән юк, әмма аренда хакын түләргә туры килә диләр. Кемдер тулысынча, кемдер өлешчә генә, һәркемнең аерым билгелиләр, кем мондый шартлар белән риза түгел. Бүген Татарстанның сәүдә сәнәгать палатасына килде, ләкин арендага бирүче юк иде. Уртак фикергә килә алдылар микән соң? Тулырак Руслан Хыснуддинов. Татьяна Калинкина киемнәр саткан була. Пандемия вакытында аңа сәүдә комплексы җитәкчелеге 25% ташлама бирә һәм аренда өчен кичектереп түләргә тәкъдим итә. Бу бит бурычлар җыелып, артканнан артачак кына дигән сүз. Аны 12 айга тапкырласаң, шактый сумма килеп чыга. Бу 100, 200, 300 мең дә түгел. Акчаларны барыбер кайтарырга кирәк. Эшмәкәр Анна Әхмәровның да хәле охшаш. Моңа кадәр сәүдә үзәгендә туңдырма сатканнар март ахырыннан эшләмиләр. Тик аренда хакы апрель һәм май өчен тулысынча килде ди. Арендодатель требует с нас. Сату нокталарын арендага бирүчеләр 100% түләргә куша, әмма минем хәлгә беркем дә керми. Бүген бер төркем эшмәкәрләр фикер алышу өчен Татарстанның сәүдә сәнәгать палатасына килде. Әмма сәүдә үзәге җитәкчелеге очрашуга килмәгән, хат кына җибәрә. Комиссия утырышына чакыруга җавап итеп шуны әйтәсе килә. Мондый сөйләшүләрне бары тик аренда килешүенә кертелгән затлар катнашында гына алып барырга була. Без арендаторларның шәхси мөрәҗәгатен җентекләп тикшерәбез һәм шәхсән җавап бирәбез. Татарстанның сәүдә сәнәгать палатасында эшмәкәрләргә сөйләшүләрне дәвам итәргә киңәш бирделәр. Әгәр аренда өчен вакытында түли алмаган очракта, аның сәбәбен хуҗага тиз арада хәбәр итәргә кирәк. Без ачыктан-ачык үзегез килешергә тырышыгыз дип әйтәбез. Җитәкчелек кемгәдер ташлама ясарга мөмкин, кемнедер кире кага. Хөкүмәт шундый хәлдә кешеләргә булышмыйча калмас. Арендага бирүче һәм арендалаучылар арасында сөйләшүләр алга таба да дәвам итәчәк. Руслан Хыснуддинов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Тиздән Азнакай районы Яңа юл микрорайонында бер юлы 3 проблема хәл ителәчәк. 30 ел дәвамында монда китапханә дә, клуб та, хәтта уңайлы фап та булмый. Әмма хәзер барысы бер үзәктә эшли башлаячак. Президент программасының авылларга нинди үзгәрешләр алып килүен Филүзә Хәмидуллина күрде. Безнең балалар да, анаклар да клубсыз эшләнде. Сәйдин Гомәров яңа юлда беренчеләрдән булып йорт салып кергән кеше. 40 ел төзелештә эшләдем, үз авылыма бер клуб та төзеп бирә алмадым дип үзгәләнә пенсионер. Яшьләргә барыр урын юк. Кичләрен алар вакытларын тукталышларда, урамда уздыра икән. Кичке якта тияни Азнакайга секцияларга төшеп җибәрергә куркалар. Баланы алып кайтырга да кирәк, күпме вакытны ала. Бу зур проблема тудыра. Безгә клуб һәм спортзал күптән кирәк Яңа юлга. Яңа юлга быел 30 ел булачак. Шул дәвер эчендә кечкенә генә авыл 10 тапкырга арткан, 700 бала гына яши. Яңа юлда хәзер 3000 нан артык кеше яши һәм елдан-ел биредә йорт салучылар арта. Шуңа да карамастан биредә бернинди мәдәни объектлар да булмый. Һәммәсе дә Азнакайда шәһәрдә, авыл биредән 5 чакрым ераклыкта. Бүгенге көндә 2000-гә якын зарегистрированы бар, әле пропискага кергән. Шуның булып та бездә бер фап та юк. Клуб юк, китапхана юк, аптека юк. Хәзер барда булачак. Быел Бистә уртасында күп функциялы үзәк төзи башлаганнар. Заманча медпункт, клуб, китапхана барда бер түбә астында. Медпункт бар, ул яңалда только бер вагончикта гына урнашкан иде. Ну вагончиктан да бик условиялар юк. Менә монда инде без медпунктта кертергә уйлыйбыз. Базан тосыбызның җитәкчесенә дә бер кабинет бирергә уйлыйбыз монда. 21 миллион сумны республика бюджетыннан бүлеп биргәннәр. Үзәк 1 сентябрьгә ачылыр дип көтелә. Монда кичә бетон җәйделәр 25 см. Ул инде катырга тиеш. Менә иртәгәдә монда уже эш дәвам итәчәк. Ачылышын бик нык көтәбез. 1 октябрьгә дә шушында җыелыйк. Шәйләр, кыймаклар белән уллар монда эшләгән кешеләр бик күп бит инде. Мәдәни үзәк президент программасы кысаларында төзелә. 8 ел эчендә республикада шунда 306 объект сафка баскан. Тагын 200 авыл клубын капиталь төзекләндергәннәр. Азнакай районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Конституция өчен тавыш бирүдә иминлек кагыйдәләре. Битлекләрне һәр 2-3 сәгать саен алыштырып торачакбыз. Алар белән сайлау участогында Фәризә Мәҗитова танышты. Милли кадрлар артачак. Ул балаларны җыеп алып укыта башлыйсы бар. Җыеп алып укыта башлагач, күз күрер. Казан университетында быел нинди һөнәрне укытуга аерым игътибар биреләчәк. Абитуриентларны кабул итү кампаниясе турында тулырак Илгиз Шакуров.
Qozandагы берничә телдә белем бирүче яңа мәктәптә төзелеш ахырына якынлашып килә. Ул 1224 урынга исәпләнгән. Әлеге мәктәп Татарстанның Одыннар проекты буенча төзелә. Андыйлар бездә 6 булачак. Бүген беренчесенең әзерлеген төзелеш инспекциясе инспекторлары тикшерә башлады. Нинди бәя бирәләр соң? Теманы Илдар Софиуллин дәвам итә. Озанда ачылачак берничә телдә белем бирүче үзәк 1224 балага исәпләнгән. Бүген белгечләр корылманың дәүләт стандартларына ни дәрәҗәдә туры килүен тикшерде. Допустим, визуально видеть, что... Әгәр дә без монда ниндидер хилафлыклар күрәбез икән, шунда ук җентекләп тикшерәбез, үлчибез, бетонның ныклыгы карала, янгын куркынычсызлыгы да игътибар үзәгендә. Әлеге уку йорты белән бергә анда балалар яшәү өчен тулай торактар төзелә. Алар барысы да бер бинада урнашкан. Хәзерге вакытта без аның коридорында басып торабыз. Тулы куәтенә төзелеш эшләре бара, хәтта менә шундый утларны да куярга өлгергәннәр. Кайбер бүлмәләр инде бүгеннән үк тулысынча әзер. Менә хәзер без шуларның берсендә басып торабыз. Монда килеп кергәннән соң масканы да, касканы да ышанычлы рәвештә салып куярга мөмкин. Бернинди дә төзелеш буенча куркыныч эшләр янамый. Күргәнебезчә инде монда балалар өчен түшәкләр дә әзер, менә шундый матрасларны да кертеп куйганнар. Һәм тагын шунларга игътибар итәргә кирәк. Диварларда абуйлар түгел, махсус менә шундый плитәләр ябыштырылган. Ул эшне тизәйтә, аның сыйфатын икеләтә, яхшырта ди белгечләр. Төзелеш документларын электрон рәвештә дә тикшерәләр. Моның өчен Татарстанның 100дән артык инспекторына планшет тапшырганнар. Инспектор килде, бүген планшет белән кая залита бөтен проектның документация. Ул тикшерә соответствие эшләгән эшләрнең соответствие проектной документации, которая утверждена. Шуны тикшерә. Монда дәресләрдән шау-шудан арып киткән балалар тыныч урыннарга чыгып ял итәргә мөмкин. На каждом этаже һәр катта менә шундый амфитеатр була. Яшьләр монда иҗади мөмкинлекләрен тәкъдим итәчәк. Бу укучылар өчен утырып ял итү урыннары. Бондаренко урамында шундый заманча берничә телдә белем бирүче үзәк төзелүен әти-әниләрдә түземсезлек белән көтә. Современный там материал все используется, то есть я думаю, нашим детям будет очень приятно там учиться. Очень бы хотелось, чтобы моя дочь училась в этой школе, потому что видно, какая она современная. Мне очень нравится эта школа, я хотела бы там учиться. Уку йорты августка әзер булырга тиеш. Ул президент программасы буенча төзелә. Мәгариф ил күләм проектына кергән. Гомумән 2010 елдан 2019га кадәр Татарстанда 300 мәктәп сафка баса. Төрле программалар буенча 28 меңнән артык урынга исәпләнгән белем бирү оешмалары кулланышка тапшырылган. Илдар Софиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. КФУда абитуриентлардан документларны онлайнгына кабул итәләр. Шул исәптән университетның филология институтында да быел татар теле белгечлегенә бюджет урыннары күбрәк бүленгән. Татарстан заказы буенча берничә телдә укыта алучы мөгаллимнәрне әзерләү дәвам итәчәк. Быелгы кабул итү кампаниясенең нинди үзенчәлекләре барлыгына Илгиз Шакуров төшенде. Пандемия булмаса, хәзер әлеге мәйдан гөрләп торыр иде. Студентлар сессия тапшырам дип тырышып йөрсә, чыгарылыш сыйныф укучылары укырга керергә дип килгән булыр иде. Әмма күреп тору буенча әлегә биредә җил генә уйный. Документларны быел без онлайн форматта гына кабул итәчәкбез. Быелгы кабул итү кампаниясенең беренче үзенчәлеге шул. Башка елларда комиссия июльгә кадәр генә эшләсә, быел документларны августка чаклы кабул итәчәкләр. Региондагы ситуациядан чыгып, гәргә инде балалар документларны алып киләләр икән, без алар белән аерым бүлмәдә шулай ук документларын кабул итүне оештыра алабыз. КФУның филология институты Татарстанда милли кадрлар әзерләү буенча төп уку йорты. Биредә булачак укытучылар, тел белгечләре, журналистлар укый. Быел 375 бюджет урыны булачак. Моннан тыш әлеге уку йортында Татарстан заказы буенча билингваль һәм полилингваль мәктәпләр өчен педагоглар әзерләнә. Алар өчен 150 бюджет урыны каралган. Дөрес, алар быелдан ук мәктәпкә барып эшли алмаячаклар инде. Алар чыгачаклар дип намалып тагын 5 елдан соң гына. 5 елдан соң алар нәкъ менә 3 телдә укыта ала торган белгечләр булачаклар. Яңа уку елыннан татар телендә эшләүче журналистлар әзерләүгә дә ныклап тотынырга җыеналар. Моңа республиканың алдынгы матбугат чаралары, шул исәптән безнең телеканалда кушылачак. Махсус уку программасы төзелгән. Институтта укырга теләүчеләр документларын тапшыра башлаган инде. Моның өчен КФУның студент булам исемле сайтына керергә кирәк. Бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләрен көтү кирәкми. Аларны институт базадан үзе караячак. Илгиз Шакуров, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Россия Конституциясына түзәтмәләр өчен тавыш биргәндә барлык иминлек кагыйдәләрен үтәргә пандемия сәбәпле сайлау участокларында моңарчы булмаган таләпләр кертелә. Бүген алар турында Татарстанның үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев журналистларга да сөйләде. Иминлек маршруты буенча исә Фәйрүзә Мәҗитов узды.
Конституцияга төзәтмәләр өчен тавыш бирергә килүчеләрдән барлык саклык кагыйдәләрен үтәү сорала. Әгәр үзегез белән юк икән, битлек перчатканы монда бирәләр. Иң беренче эш итеп тән температурасын үлчиләр. 36,3. Әгәр термометр 36,6-дан югарыны күрсәтсә, андыйлар өчен махсус бүлмә каралган. Алар менә шушында тавыш бирә. Температура югары булмаса, залга үткәрәләр. Монда бер-берең белән ара саклау кирәк. Күпме икән Татарстанның үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев күрсәтә. Здесь вы видите расположена разметка. Менә участокка керәбез, монда кызыл сызыклар бар. Тавыш бирергә килүчеләр арасында метр ярым, 2 метр ара сакланырга тиеш. Конституцияга төзәтмәләрнең кыскача эштәлеген сайлау участокларына язып ук илгәннәр. Моңарчы танышырга өлгермәгәннәргә монда укып белергә була. Ул 12 пункттан тора. Тавыш бирергә килгәндә үзең белән паспорт булу мәҗбүри. Сайлау комиссиясе әгъзалары әзер. Без инструкцияларны үттек, битлекләрне һәр 2-3 сәгать саен алыштырып торачакбыз. Сайлау участокларында бер атна буена эшләргә әзербез. Бюллетень алганда да комиссия әгъзалары янына ук барырга кирәкми. Паспортны ерак таңына карыйлар. Исәнмесез? Паспортның икенче битен ачыгыз. Битлегезне төшерергә кирәк. Хәзер менә мин монда куйган тамгага кулыгызны куегыз. Бу бюллетень алу буенча. Имзаны да үз каләмең белән куясы. Хәзер күрсәтелгән идәндәге тамгалар буенча кабинкага керегез. Рәхмәт. Өйдә тавыш бирүчеләр бюллетеньне менә шушындый кечкенә тартмага салырга тиеш. Комиссия әгъзалары белән күрешмичә генә тамгалау каралган. Мы абсолютно обеспечиваем бесконтактную систему. Сүз күрешмичә генә тавыш бирү усуллары турында бара. Комиссия әгъзалары менә шушындый тартмаларны ишеккә элеп китә, бюллетеньнәр аерым капчыкта. Кеше өендә тамгалый да ишеккә чыгарып элә. Сайлау участоклары һәр 2 сәгать саен җилләтелеп, дезинфекцияләнеп торачак. Бюллетеньне урныга төшергәч тә чыгу юлына таба юнәләбез. Аның өчен аерым ишек каралган. Бу пандемия чорында тавыш бирергә килүчеләрнең сәламәтлеген саклау өчен шулай эшләнә. Фәрүзә Мәҗитова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Россия Конституциясенә төзәтмәләр кертү буенча тавыш бирү барышын 12 меңгә якын күзәтүче караячак, шуның хәтле кеше теркәлгән. Бүген Волга клубы утырышында аңа әзерлек турында да сөйләштеләр. Экспертлар фикерен исә Галия Хайретдинова тыңлады. Мы сейчас не способны обеспечить должный уровень безопасности при посещении торговых центров, но способны обеспечить при посещении избирательных участков. Ил халкын иң бер чыган сорауга белгечләр шулай җавап бирә. Тавыш бирергә күп кеше килгәч, коронавирусның икенче дулкыны башланмасмы янәсе. Белгечләр участокларда барлык санитар таләпләр үтәләчәк дип белдерә. Избирательные участки, на мой взгляд, станут... Сайлау участоклары иң куркынычсыз урын булачак. Участокка караганда авыруны кибеттә юктыру җиңелрәк. Менә тавыш бирү законлы рәвештә узамы юкмы икәнен күзәтүчеләр тикшерәчәк. Бүгенге көндә республикада 12 меңгә якын кеше теркәлгән. Аларның 25% яшьләр. Бу җәмәгать эшлеклеләре, партия, төрле оешма вәкилләре. Белгечләр сүзенчә, үз изоляция режимы кешеләрдә гражданлык хисләрен көчәйтте. Наблюдение нас обязывает на всех этапах и на... Без сайлауның һәр бер этабын күз уңында тотырга тиеш. Идә тавыш бирүме ул, чатырлардамы, автобуслардамы, кешеләргә җайлы булсын өчен андый сайлау мөмкинлеге дә булачак. Есть доверие между властью и гражданами. Хакимият һәм халык арасында ышаныч бар, димәк, иҗтимагый оешмалар яхшы эшли. Гомумән алганда Татарстан иҗтимагый оешмаларның актив эше буенча беренче урында тора. 24 числа по 1 июля там должна... Конституциягә төзәтмәләр буенча тавыш бирү ул үзенә күрә халык санын алу. Әгәр сезгә тәкъдим ителгән төзәтмәләр ошамый икән, килегез һәм каршы тавыш бирегез. Аннары сез мин тавыш бирдем, димәк, мин үз илемнең гражданины дип әйтә алачаксыз. Интерес огромный. Кызыксыну бик зур. Бу бит аерым бер кеше яки партия өчен тавыш бирү генә түгел, ә безнең илнең төп законы өчен тавыш бирү. Белгечләр фикеренчә, кагазлы тавыш бирүне алга таба цифрлы технологияләр алыштырачак. Алай гына да түгел, вакыт узу белән әйе яки юк дигән җавапларны социаль шелтәр ашада бирә башлый торган шыр җитәр ди экспертлар. Алия Хайретдинова, Яңа Гасыр каналы. Ярчалы дельфинариендә бәби туе яңа туган дельфин Кара диңгез афалины дип аталучы сирәк очрый торган төркемгә карый һәм Рәсәйнең Кызыл китабына да кертелгән. Хәзер аңа исем эзлиләр, нәни үзен ничек хис итә, нәрсә белән туклана. Дельфинарий әлегә тамашалар үткәрми, шулай да безнең иҗат төркеме махсус сезнең өчен уникаль кадрлар төшереп кайтты. Нәни 10-нчы июнь көнне кичке 5-тә дөньяга килә. Үзен яхшы хис итә, хәрәкәтләре җитез, тиз йөзә. Туганнан соң бер ай буе дельфин балаларына зур игътибар кирәк. Алар аз йоклый, әни дельфинны ял иттерер өчен ярдәмгә башкалары килә.
Во время родов уже, когда... Дельфиннар бәби тапканда да бер-берсенә ярдәм итә, әни дельфинны этеп чыгарга булышалар. Сабый беренче сулышны алгач, шундук йөзеп тә китәләр. Кара диңгез афалиннары дельфиннарның сирәк очрый торган төре. Соңгы 10 ел эчендә үрчүләре 5 тапкырга кимегән. Рәсәйнең кызыл китабында югалып баручылар арасында алар 3нче урында. Ирекләре шикле булган дельфиннар үзләрен тыныч тота. Йөклелек чоры 1 елдан ел ярымга кадәр сузылырга мөмкин. 14 ел эчендә яршалы дельфинариенда бу 4нче бәби. Вес порядка 12 килограмм. Дельфин баласының авырлыгы 12 килограмм, озынлыгы 1 метр ярым шамасы. Гадәттә шундыйлар туа. Әлегә кечкенә дельфин әнисенең сөтен имә, 4-5 айдан аңа балык бирә башлыйлар. Зурларны күзәтеп үскән сабый әкренләп аларның хәрәкәтләрен кабатлый, күнегүләр ясауда да катнаша. Җинесен әлегә белмәсәләр дә кыз булырга ошаган. Исеменә конкурста игълан иткәннәр инде. Әнисе Инга исемле булганга, аныкы да И хәрефеннән башланырга тиеш. Чаллы телевидениесе белән берлектә Нәфисә Җиһангирова, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Уңышлар сезгә. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сезнең янәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил мастер белән берлектә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнгән уникаль аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3D проекты, китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23нче йорт. Телефон номеры 267 166. Данил мастерга һәр клиент кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда аязучан болытлы һава 24 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама яршалы Алабугада болытлы, яңгыр 25 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида яңгыр явып үтәчәк 24 градус. Төньяк көнбатышта явым-төшемнәр көтелә 23 градус җылы. Көньяк көнбатышта Болгар буе Чүпрәледә шулай ук яңгыр явачак 27 градус җылы. Чистая Нурлатма Дишермешендә аязучан болытлы һава, урыны белән кыска вакытлы яңгыр көтелә 26 градуска кадәр җылы була. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасын һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологияләр кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарырга ярдәм итә. Бүсер, кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авырту бетә, хәрәкәтләнү җиңелләшә. Полгода ипотеки за счет застройщика. Квартиры Акбарсдом. Дом там, где мы. Телефон в Казани 295 77 77. Акбарсдомнан фатир сатып алсагыз, ипотеканы ярты ел буе төзүче компания түли. Без кайда өйегез шунда. Толырак мәгълүмат 295 77 77 телефон буенча, яисә akbars-domliqlar сайтында карагыз. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, яңгыр явачак. Көндез 24-26 градус җылы. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы трекымыш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 62%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырдым. Киләсе очрашуларга кадәр.